Халық санын есепке алу 1 октябрдан 31-на қадар давам етешек. Россия хүкіметі бұл күндерде шундай қарар қабыл етті. Нәтижелер қойшан белгілі болашақ. Электрон формат ішіні жеңілейте алырмы? Эфирда таяны нұқтасы тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов есәмісіз. Қайырлы кеш, мұқтарам қонақлар, қоғиданы барығызда біле, келішмәсәгіз қызылып қабасасыз, келішмәсәгіз яшілге, һәм ақ нейтралитет белгісі. Енді үшінші тапқыр көшірілі, башта біздің ұзған ел нәкмірі октябр айында ұзырға тиіш еді. Анар сентябрда болады бейтілер, қазірінде ресми рәуіште бұйылның 1 октябрдан 31-на қадар деген қарар қабыл етті. Міне, елар неше көресің, мұндай өзгерішлер, көшірулер, бір елға көшу, нендей өзгерішлер алып келе екен? Үзгәрішләр әлі не кіртмей, бұл процесс әлбәтті сузылды. Мен мұны енді нашар ете алмайым, чөнки сузылған сайын кішілер көбірек біле башлый. Менә бұл халық санының процессы бойынша, мәсәлән, быелны бит инде беренче тапкыр госуслуга аша үтеп була электрон формада. Әле элекке вакытта кешеләр белмәйдер, ләкин менә уже ел арасында уже кешеләр белән аралашып, аңлатып, сөйләп, һәр күп кеше менә шулны электронный форматта язылабыз дигән безгә хәбәрләр бирделәр. Чөнки бу беренче яктан бу яхшы бер менә Башкортстан кебек проблемный территорияларга кая кешеләр бик ышанып бетмәй, халык саны алучы кешеләргә инде. Алып барыш. Икенчедән бу бик уңайлы шәһәрдәге яшәүчеләр, чөнки менә социологик кешеләр буенча зур шәһәрләрдә 30% халык гомумән ишеген ачмый. Переписчикларга, чөнки алар ачмыйлар, шундый теге ышанмаулык инде күп зур шәһәрләрдә. Шуңа күрә ул переписчиклар менә 30% халыкны ничек үзенең нинә сводный таблицасына дип әйтәйин кертә, нинди милләткәләрне алып бара, туган телен ничек итә, нинди анда социологик белешмәләргә кертә, без белмибез. Алар инде үзләрен чиктирәләр, шуңа күрә инде мин электрон форматта үтүне бик яхшы дип күрәм. Икенчедән миндән сентябрьдә үтәр дип беркайчан гел әйтәдем. Менә күп кеше ышанмады, но мин әйттем, сентябрьдә үтмичә ул яз көне. Чөнки сентябрьдә сайлауда халык саны алуда ул икесе дә бик мөһим дәүләт өчен процесс, масштаблы и мөһим. То есть анага бик күп ихтирам кирәк дәүләттән. Шуңа күрә алар бер вакытны берничектә үткәрә алмаслар, менә шуңа күрә октябрьгә күчәләр. Кемнәрдер әйтә бит циклда ничектер үзгәрә дип. Монда бит инде социологларында тикшерүчеләр шу 10 еллык менә бу арада ничек үзгәргәнен карарга тиеш дип. Анда 2002 елда үтте, аннары 2010 елда, ләкин монысы түгел 2020 елда объектив саннар күрсәтергә тиеш иде дип. Руслан, ничек уйлыйсың, менә бу 1 ел артуы, аңлашыла процесска якынаю бара, аны аңлау дәрәҗәсе зураядыр бәлки. Менә күрсәткечләр буенча объективлык берникадәр монда хилафлар килмиме аңа? Булырга мөмкиндер, син әйткәндә, чөнки менә бу 2 ел эчендә без пандемияга кирдек, моңарча булмаган хәл бит инде ул. 14нче гасырда булган, әлбәттә, 17нче гасырда. Шуңа күрә кешенең психологиясе үзгәргән, нык үзгәргән, кешенең дөньяга күз аллау карашы үзгәргән, нык үзгәргән, радикаль рәвештә дә үзгәргән. Шуңа күрә менә бу прививкалар, вакциналар белән дә шау-шу китте бит инде. Шуңа күрә кеше бер яктан кайбер гадәти булган әйберләргә икенчерәк карый башлады. Шуңа күрә милләт төшенчәсенә дә шулай ук. Чөнки аны социологлар да исбатлый, кризис вакытында кеше үзенең тамырларына кайта башлый, карый башлый, изләнә башлый. Ягъни милләтчелек хисләре бик арта. Шуңа күрә монда данлар үзгәргән мөмкин, әлбәттә. Шул вакытта менә бу электрон варианты булу, әлбәттә, менә Илнар аны әйтеп китте, безгә бик уңайлы, ни өчен дигәндә, чөнки монда административ ресурс кайбер чыннан да проблемалы төбәкләрдә эшли алмаячак, тулыкканлы эшли алмаячак, чөнки әлбәттә ниндидер механизмнары бар. Но шул вакытта монда чыннан да сайлау компаниясыннан булачак, аннарысынан да вакцинация мәсьәләләре, шуңа күрә нинди булачагын без әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә аны 1 айга суздылар. Ул бит моңарча 2 атна булырга тиеш иде. Шуңа күрә суздылар. Ну, безгә миңа калса, менә бу 1 ел эчендә бәлки микропереписне уздырырга кирәк иде. Үзебезгә интернет аша хәзер мөмкинлекләр бар. Тикшереп карау өчен инде бу. Карау өчен, чөнки пропорциялар, аны шулай демографлар белә, пропорцияны ул узды инде, по-моему, ясканы да, ялгышмасам. Микроперепис уздырдылар. Узды Россия күләмендә. Аны карарга кирәк, дисен әйткәндә, чыгарырга кирәк. Ни өчен дигәндә, әгәр дә данлылар, мәсәлән, нәтиҗәләре бераз тайп булса, бу бер якка инде, тискәре якка безгә карата. Димәк, шау-шу күтәрергә кирәк. Анар милләт мәсьәләләр буенча да бит монда күп кенә мәсьәләләр бар дип әйтик. Альберт әфәнде, менә бу электрон халык саны исәпкә алу системасы Шулай ук әле күп кенә сораулар тудыра. Монда мәсәлән тоттарында берничә төргә бүлеп карау. Без инде тапшырулар дәвамында аны күтәрдек әлеге теманы. Менә
Керәшен татары мәсәлән, Себер татары дип язу. Менә бу күренешкә сез ничек карыйсыз? Шуннан да татарларны махсус бүлү өчен эшләнәме бу? Моның максаты нидә? Электрон системада мәсәлән бары тик татар дип кенә язу әле булмаска мөмкин дип әйтәләр. Монда һәрвакыт инде җан исәпләрдә үзгәрешләр Россиядә бит татар милләте икенче милләт буларак безнең сон бераз куркынычрак лидерларга. Чөнки безнең милләтнең дәүләтчелек психологиясе бар. Тарихи бик бай, татар теле бай бик. Башка менә төрки телләренең арасында алганда без 13-14 бөтен дөнья телләрен алганда без 13-14 урында торабыз. Бөтен ЮНЕСКОның системасы буенча һәм татарны бүләргә тырышабыз. Без аны инде күрдек соңгы вакытта. Менә сез әйттегез, менә бу күчерү дөресме, яхшымы дип. Безнең өчен, мин татарлар өчен яхшы дип әйтәм, чөнки без менә бер елда күп нәрсәне аңлый башладык. Менә Башкортстан алганда, Себердә, башка регионнарга караганда халыкны безне бүләргә тырышалар да, тарихын әйтергә син башкыр, син башка милләт дип кушып инде язылган элек. Хәзер китаплар чыгып, мероприятиялар, чаралар үткәреп, конференциялар, халык үзе уйлана башлады. Кайсы милләт? Аны соңгы вакытта Башкортстанда караганда, мәсәлән, Идел-Урал территориясеннән караганда, Себердә дә бик матур яңа китаплар чыга башлады. Халык укып, һәр кызыксына тарих белән. Шуның өчен бу татарны бүләргә тырышмана кайсы бүләкле регионнарда инде Башкортстанда чәснесе кайсы районнарда Мишәр культура үзәк мәдәният үзәген ачарга тырышалар. Кайсы җирдә Керәшен һәм башка шундый нәрсәләр. Ул дөрес түгел, чөнки Мишәрнең бер вакытта бүлеп булмый. Менә Нижегородский районның Пенза якларын караганда Мишәрләр беренче чиратта үзен татар дип саныйлар. Шуның өчен башка регионда, башка легенде типтәрләргә игътибар итми торганнар. Хәзер Мишәрләргә дә ябыштылар. Ул махсус бүленеш дип әйтәм. Шуның өчен монда электронный сез әйткән система, ул аңада бераз ярдәм итәләр өчен, ләкин хәзер административный система бик каты эшләп бетми. Халык үзенең аңы белән уйлана башлады. Безнең тарихны, борынгы тарихны, безнең дәүләтчелекне, безнең телне һәм культураны. Соңгы вакытта карагыз, интернетта бик күп халык актив, милләтне саклап чыгалар, милләт турында сөйлиләр. Яшьләр дә хәзер менә монда бер проблема бар, демография. Һәр милләт, һәр халык санын язабыз. Хәзер бит килеп чыкты безнең әле менә хәзер читтә Афган татарлары килеп чыкты. Ул безнең өчен файдалы булды. Психологияны үзгәртте, халык уйлана башлады. Иранда да шул ук хәл. Шуның өчен карый башлаган демография проблема. Һәр яшьләрне карыйсың, кем дини гаиләләр күбрәк. Аларның безнең караганда татарларның 1,8 гына кеше гаиләдә булырга тиеш, 2,3 алга бару өчен. Шуның өчен караганда һәр яшьләр арасында телне кайсылары белмәсә дә, телне өйрәнергә тырышалар, ләкин демография үсә кайсы регионнарда, менә Свердловск өлкәсендә беләм, Пенза ягында караганда менә Илүзәнгә барабыз анда. Бер гаиләдә 6 бала. Демографиясы үсә инде монда. Үсә. Менә әйтегез, бераз фикер йөртүдә үзгәрә дип, Ленар, сез күптән түгел шулай менә Башкортстанда да булдыгыз. Альберт әфәнде әйткәнчә, чыннан да фикер йөртү үзгәрәме? Һәм менә бу вакыт аралыгында шулай ук милләт мәсьәләсенә ничектер аерым игътибар бирелә башлады дип саныйсызмы? Әйе, дөрестән дә менә без күптән түгел 3 баш мөхәррир, Казан утларының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин, Мәдәни җәмгыятьнең баш мөхәррире Вахит Абый Имамов һәм инде үзебезнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләйеп Лерон һәм мин үзем Башкортстанда булып кайттык. Инде безнең Башкортстанга баруның максаты менә шул үзебезнең теге мәшһүр, теге без татар дип гурланган язучыларыбызның, шагыйрьләренең туган авылларында булу иде. Шәһзадә Бабичта, мәсәлән, авылында булдыганың Әсәндә, Наҗар Нәҗми авылында инде мәшһүр Батырша яшәгән һәм укыткан Югары Карыш авылында булдык. Шулай ук менә бу Гали Чыкры дигән безнең бик зур 18нче гасыр мәгърифәтчесе бар бит инде Иске Чыкыр авылында булдык. Әнгәмәт Набаевның туган авылы Күрдемдә булдык. Шулай Нурихан Фәттах, Илдар һәм Нилюзевларның туган авылларында булдык. Әлбәттә, бу инде безнең теге Башкортстанга татарларны биргән бер зур компактлы регион дип әйтергә кирәк. Һәм инде дөрестән дә безнең менә гади халык белән аралашканда алар инде әлбәттә без татарлар, мин татар дип әйтә, без татар дип әйтә. Сүздә юк инде аларның тарихи җирлеге, үткәне татарлык белән турыдан-туры бәйле. Нигездә гади халыкта өмет бар. Алар үзләрен татарлык белән гурланалар, үзләренең шәхесләр белән гурланалар. Хәтта инде менә теге зур шәхесләргә килгәндә инде бераз аптырап та калалар инде. Теге анда бит инде башкорт ягыннан пропаганда бара. Башкорт дип мәсәлән Шәһзадә Бабичны бит инде алар
музейна кіріп келесің, анда татар ауылы, әсен ауылы музей жетекшісі башқұрт ханым, әлбәтті ол мәғрифәтлі, оқымышлы, білімлі ханым, әмі енді татар ауылындағы біз татар деп ғұрланған язушының музей жетекшісі боларақ біздің башқұрт ханым ішлей, һәм әлбәтті енді ол пропаганда алып бара, Бабиш, Шайхзаде Бабиш бүйік башқұрт шағиры деп дұрыс енді Бұлан мақсус ол дұрыс башқұртқа әлбәтті қызмет еткен, башқұрт милләттен, башқұрт милли үзаңы фымашуға сүзді yok Шайхзаде Бабиш жығынты ясағандыр, әмі бет енді ол яза татар деп яза өзінің 17-ші жылдағы Хұррият мөнәсәбәтле шигырьләрендә менә шундый шәхесләрне башкорт буларак күрсәтү юнәлешендә башкорт хакимияте тарафыннан әлбәттә эш алып барыла. Инде монда Наҗиб Нәҗминнең мәсьәләндә без бит инде беләбез зур татар шагыйрьләре Әдгам Матнабаев, Гали Шөкрый мәсьәләндә һәр музейга кайсы гына язучы, кайсы гына шәхеснең музейына килеп кермә, анда инде теге әллә нәрсә бик җәлеп итерлек экспонат та булмаска мөмкин, әмма анда инде зур иттереп шәҗәрә эшләнгән булыр һәм ул шәҗәрәдә аның инде нәселе, руы, кайсы башкорт уруына ташканлыгы турында инде мәгълүмат бирелгән булыр. Бу яктан инде бик яхшы эш алып барыла. Һәм инде менә миңа калса, без бит инде элеккеге вакытта мәсәлән анда безнең әйтик күптән түгел Фатих Амирханның біз кабиләчелек низахлар дигән мәкаләсен бастырып чыгардык бит инде. Бу моннан 100 ел элек язылган мәкалә. Һәм инде монда безнең зур язучыбыз Фатих Амирхан да әйтә, теге типтәрлеккә, мишәрлеккә, нугылыкка һәм башкаларга, хәтта башкортлыкка бүленеп артык милли хисләр, артык шундый кабиләчелек низахларына кирип китеп аугалашып ятудан мәгънә юк дип әйтә. Бик дөрес сүзләр әйтелгән бу. Ә менә татарлар саны безнең җан исәптән, халык санын исәпкә алудан киләчәктә артырмы, кимерме бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таянуның тас тапшыруы, Илнар менә реклама киткәнчә әйткән идек, без бу вакытны күчерү аралыкларында инде эшләр алып барыла дип, ләкин моннан 1 ел элек без инде җыелган вакытларда шулай ук милли үзән формалаштыруны инде мифлар турында да сөйләшкән идек, хәтерләсәң. Менә һаманда шул якка таба барамы авышу? Һаманда кешеләрнең ничектер барыбер башларын бутау, менә пропаганда дип әйттеләр инде, махсус ниндер тарихи фактларны искәртү. Әллә ситуация бераз үзгәрдеме менә бу вакыт аралыгында? Ситуация гомумән үзгәрмәде. Мин халык ныграк аңлый башлады. Ул әлбәттә үзебезнең менә әлбәттә татар җәмәгатьчелеге бу процесска кирип китүен мин бик уңайлы күрәм, чөнки халыкка без аңлата башлады, халык аңлый. Һәм мин менә үзем бит инде Башкортстаннан тумышым, Башкортстанда еш булгалыйм, халык белән аралашам. Менә кызганычка каршы дип әйтсәк тә була инде, ләкин мин моның турында кисәтү биргәнем бар иде элекке вакытта. Менә бу сезнең студиягызда да мин әйттем, бу процесс, менә бу татар белән башкортны ызгышу җанисәбална ул әкренләп кенә гади халык эченә дә керәчәк, беренче, икенчедән ул җанисәптән туктамаячак. Менә мин еш кына соңгы беренче айда гына беренче тапкыр булдым Башкортстан, мин процессны турыдан-туры күрәм. Гади халык әлегә бу милли проблема турында сөйләшкәннәре гыйды, но мин алар белән сөйләшәм, җанисәп проблемасына кермичә, мондый дөньяви сөйләүләр буенча милли үзәнчелеккә менә бу татарны башкортлаштыру сәясәтенә әкрен керәләр. Һәм мин нәрсәне күрәм, гади халык арасында кызганычка каршы башкортка карата да шундый тискәре ниләр чыга башлый, карашлар. Мин аңлатам инде, бу сәясәт белән бәйле, бу дәүләт сәясәте, ләкин халык бит инде аңлап бетмәгән ничкәлекне. Ул гомумән бөтен халыкка тарата, транслировать дип әйтәм. Шуңа күрә мин монда әйтер идем, бу процесс кызганычка каршы эшкәрәк керә. Хәзерге көндә Башкортстанда бу уже мондай шәҗәрәләр төзүгенә түгел, анда Сабан туенында бүлешәләр. Һәр Сабан туены белегез, менә тамашачылар Башкортстанда башкорт бәйрәме дип әйтәләр, һәм не просто башкорт бәйрәме, анда хәзер башкортлыкны пропагандалаштыралар. Менә Татар районы, анда башкорт йортлары куеп, башкорт тамгалары куеп, сез башкортлар дип, сезнең бөтен халык ашларыгыз да ул башкорт халык ашы дип, сезнең уеннарыгыз да башкортны һәм язучылар бу эшкәрәк китеп бара процесс. Гомумән, менә
Үзең әле әфәнде әйтеп китте бит, директорларында башкорт дип куялар. Ул кызганыча каршы районнарда элек-электән бара инде. Ул гимназияларны төзиләр, анасың администрацияларда мәдәниятнең бүлекнең мөдирләре шулай ук этник башкортларны куялар. Мин менә берничә районда беләм, ул процесс бара. Шуңа күрә без беренче яктан халык аңлый башлады. Мин нәтиҗә куям мин үз сүземә. Икенчедән әйбит, гади халык бу процессны аңлый башлады. Кайда монда ялган, кайда монда пропаганда. Икенчедән кызганычка каршы халыкларның арасында мөнәсәбәтлек начарайып бара. Һәм без менә татар җәмәгатьчелеге монага игътибар иткәндә без Башкортстан Республикасының хакимиятенә караганда шуны әйтәдик. Сез киләчәк турында уйлагыз. Сез әлбәттә татар милләте турында уйламайсыз. Без аны аңладык. Татар милләтенең сезгә мәнфәгатьләренә сез кул салдыгыз. Ләкин сез киләчәк турында уйлагыз. Сез ничек менә шундый күп милләтле республика белән алып барасыз чак? Сез нинди проблемалар тудырасыз? Сон турында да уйларга кирәктер әле. Альберт әфәнде, менә әгәрдә халык саны исәпкә алган җирләре буенча татарлар саны кими икән, сез әйттегез, біз анда ЮНЕСКО буенча 14-нче урында, телләр буенча дип. Ләкин Россиядә милләт буларак без бит 2нче урында, һәм соннар да шактый җитди. Бу бит шулай ук милләтнең көчле булуы хакында сөйли. Хәзер соннар кимүгә таба барса, бу сәяси яктан манда, милли ниндер мәнфәгатьләрне яклау ягыннан нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин? Мин әйтәсем кирәк, татарлар 2нче урында калачак. Ансы калыр, ләкин соннар кимергә мөмкин. Соннар кимергә мөмкин, но безгә эшләргә кирәк күбрәк. Хәзер әйттем бит, менә безнең читтә республикадан кайтучылар да күп әле, регионнардан килүчеләр. Икенчедән безгә кирәк демография буенча күбрәк эшләргә, халык белән, яшьләр белән күбрәк. Чөнки демография главный безнең проблема хәзер. Демография үсү булса, гаиләләрдә 3-4 бала булса, безнең монда бернинди проблема булмый, үзенә үзе китә. Менә хәзер безнең бүлүләр турында монда минең коллегам да әйтеп китте. Менә мин күп районнарда булам тоже Башкортстанда. Чынлап та хәзер җитәкчеләр әйтеп, менә культура бүлекләренә башкортларны куялар. Ул, в общем-то, и алар указание язалар. Кәгазьләрне үзем күргәнем бар, менә үткәргән. Менә шушы көннәрдә без әле Уфада күптән түгел үткәргән форум. Анда күп кеше була алмады бу тапкыр, чөнки бик кычкырып эшләмәдек монда. Ләкин әйтеп китәсем килә, шуннан соң һәр башкортларда без аларның вәкилләрен чакырдык. Алар бездән өйрәнә башладылар ничек эшләргә. Хәзер менә башкортларда шу көннәрдә беренче форум үткәргән ителәр төбәкчеләрнең. Ул бер яктан яхшы, эшләсеннәр үзе. Үткәреләр, анда беренче мероприятие үткәрәләр. Шуны аңа карамасам да безгә нәрсәсе белән яхшы ул форумнар? Анда форумлар үткәрүнең безгә нинди файдасы бар? Безгә дип әйтмим, алар да өйрәнә бездән. Бездән үрнәк алалар. Нинди файда юк. Алар даже татарларны, галимнәрне чакырмайлар. Менә берничә татарча, менә мин әйтеп калдырам, Альберт, гафу итегез. Берничә татар краеведа кирип карады. Ул форумга галимнәрне кертмәделәр. Жоқ, ол краеветлар, которые сіз айтады, фамилиясын айтып тұрмаймын, алар өзәрі ғайыплы, алар екі политика алып бардылар позиция. Мен аларны конкретно білем, алар көп нәрсемен келешмеймін. Бір яқтан башқұрт янында йөрүдүлөр. Мына бір чоқмағышқа барды, біз төменекте өткергенде чораны мына конференция өткергенде Муслимде һәм башка төменекте булганда алар анда булырга тиеш безнең белән. Ләкин алар массовка төзеп башкортлар янында йөрүделәр. Мен әйттем, нәрсә эшләп йөрисең дә башкортларга. Һәр кеше позициясын. Менә гафу итегез, кайсы безнең минем галимнәрдә сезгә таныш галимнәр әйтәр. Без ике двойной идентичность дип әйтә. Двойной идентичность булмаска тиеш кеше, үзе сайлап барырга тиеш. Я башкорт, я татар. А то безнең бер галим доктор наук Башкортстанда әйтергә ярата, бик матур. Мин ди северо-западный или восточный западный башкорт дип әйтә. Татарязычный башкорт. Махсус китапларда булды, төрле яклар белән барганда Руслан сөйләсен. Бу эш берәр Альберт әфәнде Русланга да бирик әле сүзне, безнең вакыт әле күп түгел тапшыруда. Менә мондый эш алып бару, ул кимиме безнең сөйләшкән, менә халык саны исәпкә алу төгәлләнгәндән соң бәлки бераз тынычланыр һәм тигезләшер дип. Менә ничек уйлыйсың? Инде монда хәзер бер елга күчерделәр. Тынмый хисләр дип әйтте, менә Илнар да әйтте, киресенчә әле кайбер җирдә зуррак булып та куба, бәлки ул теге зурая барадыр. Менә син ничек уйлыйсың? Әгәр дә инде октябрь айында төгәлләнеп, ниндер нәтиҗәләр чыгарылса, аннар тигезләшеп, әле ул барыбер вакыт узу белән тагын шулай башлана. Безнең ничек, мәсәлән, Америка сәяси традициясында шундый бер нигезләмә бар. Сайлау биткән икән, шунда яңа сайлау башлана дигән сәяси традициясында нигезләмә бар. Шунда, монда да шулай. Без әлбәттә милләттәшләребезнең ние турында, кадере турында, мәсәлән, язмышы турында һәр даим кайтырга тиешбез, һәр даим эшләргә тиешбез, чөнки Башкортстан проблемасы әлбәттә 30-40 ел эчендә формалашкан, ул хәл ителмәгән.
10 елда да аны хәл итеп булмады, 2002 елда да хәл итеп булмады, 89 елда да. Менә хәзерге вакытта аны хәл итәргә вакыттыр. Икенче нидә, мәсәлән, шул Сибир татарларына килгәндә, әле бит анда безнең зур проблема бар, ул да булса урыслашу процессы, глобальлашу процессы. Күп кенә милләттәшләребез, мәсәлән, телне белмим дип, үзләре урыс дип языла. Андый проблема да бар. Без алар белән эшләмибез, ул катлам белән. Без һаман әйтәбез, ну, татар телен белмисең икән, бар, чыгып кит моннан. Андый кызганычка каршы сүзләр еш очрый, хәтта мәгълүмат чаралары мәйданчыкларында да. Шуңа күрә бу безгә яңа усул биргә тиешбез. Бәлки бу ниндер теге этәргеч булырдыр. Чөнки менә без, мәсәлән, стратегияны кабул иттек, татар милләтенең үз стратегиясе. Ну, анда бар проблемалар күрсәтелмәгән, кызганычка каршы. Димәк, бу стратегия өстендә без хәзер дә эшләргә тиешбез. Менә ул ниндер җанлы процесс. Менә хәзерге вакытта языла торган процесс. Димәк, менә без переписьнең нәтиҗәләрен әле киңәт кенә күрә алмабыз, чөнки аның процессы бар. Ну, шул вакытта без тын калырга тиеш түгелбез, минемчә. Эшләргә, һәм инде куәтебезне күрсәтергә тиеш. Менә нинди юнәлешләр буенча эш алып барган? Да, менә эшләргә дигәннән, безгә мәсәлән күпмедер дәрәҗәдә башкортлардан үрнәк алырга кирәктер. Мәсәлән, без тарихны өйрәнәбез, тарихтагы үткән белән гурланабыз, милли казанышлар белән гурланабыз әйме. Менә шу тарих фәнен бәлки безгә теге башкортларда инструмент, корал дип файда теге милли гурланыр өчен түгел, корал буларак файдаланырга кирәктер дип уйлыйм. Ул дөресме алай корал булу? Мәсәлән, шул милләт мәсьәләсен һәр даим сәясәткә күтәрү, фактларны бутау. Тарих фәнен файдаланырга кирәк. Юк, тарих гомумән ул сәясәт, тарих гомумән сәясәт, чөнки ул бит тарих, ул милләтнең гомумән алганда кешелек дөньясының тормышы. Тормыш нәрсә ул? Шул сәясәт нәрсә ул багланышлар. Кеше багланышы, дәүләт багланышы, милләтләр багланышы. Шул ук сәясәт иде ул. Без бит сәясәтне ничек дип аңлыйбыз? Менә сайлауларга бардың да бюллетеньне ыргыттың, депутат сайладың, ул сәясәт кенә түгел, ул процесс кына. Аның эчтәлеге ул бераз тирәнрәк. Юга, корал дигәндә барыбер идеологик корал. Сугыш дигәнне аңлата торган корал. Юк, идеологик корал. Инструмент бар. Идеологик корал. Тыныч кына ничектер хәл итеп булмый дигән. Тарих фәннәрен без катырак өйрәнгә тиеш. Зур гына китап тарихлар, менә без 7 томлы китап чыгардык. Без һәр авылның, татар авылының тарихын язарга. Менә Башкортстанны әйткәндә, дөресен әйткәндә, кайсы менә Мишәр авылларын язына Башкорт авылы. Инде аны тарихына эзли башласаң, менә Пенза ягында карыйсың, аларның томырлары Башкортстанның шунда килеп чыга. 7 томлы китап әзерләр. Безгә менә шундый китапларын чыгарга кирәк. Һәм татарның бөтен тарихын гырлау, урта гасыр, яңа гасыр, бөек ватанда катнашу һәм башка батырларның бар. Менә әлегә күптән түгел Пермь татарлары монда килеп матур гына презентация китап үткәрделәр. Монда карый барсаң нәрсә генә юк. Безнең татарның байлыгы, батыр безнең халык, эшчән халык. Менә безнең, менә минең коллегам әйтте дөрес. Монда тарихны белү нигә кирәк? Телне белмәсәң дә тарихны белсәң кеше югалмый. Милләтчел психология. Күп рус телле татарлар Мәскәүдә һәм башка җирдә яшәүчеләр үзләрен менә булай дип татар дип йөриләр. Кайсылары татар телен белсәләр дә татар икәнен аңлап та бетмиләр. Андыйлары да бар. Димәк, монда күбрәк китап укырга. Һәм рус телендә без китаплар чыгарга, конференциялар үткәрергә, форумнар, һәм демографияны яхшыртырга шул ук вакытта. Нәтиҗә хисап әйтсәк, менә бу халык санын исәпкә алуның әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора? Минем иң мөһиме, әйтәм, безгә нидер берләшү кирәк. Мин татар җәмәгатьчелеге өчен дә әйтеп әйтерим, масса күләм мәгълүмат чараларында, чөнки хәзерге көндә менә бу перепись проблемасы чыккач, халык санын алу. Мин соңгы вакытта шундый тискәре нәтиҗә күрә башладым. Кайбер безнең Татарстандагы мәгълүмат чаралары, алар ничектер татарга каршылыклы эш алып бара. Мин дә турыдан да әйтергә тиешме, миллиард татар дигән сайт, бик әйбәт сайт, татарлар күндә күп сөйли, ләкин идеологик яктан алар кызганычка каршы соңгы арада каршылыклы фикерләр тудыра башлады. Афган татарлары татар түгел, алар безгә кирәкми. Татар милләтенә республикада кирәклеге юк, мәдәниятне саклыйбыз. Аннары инде Башкортстан татарлары да кирәклеге юк, үзләре беренчек шунда булгансыннар дип шундый фикер тудыра башлады. Менә минемчә, андый әйбер татар җәмәгатьчелеге эчендә таралырга тиеш түгел. Без үз арабызда ниндер бәхәс үткәрергә тиешбез, ләкин мондай чиктеп әйтәм, киң күңелемдә андый сүз ишетергә дә тиеш түгел. Бердәмле, менә ул андый әйбер хәзер көндә булырга тиеш түгел. Шуңа күрә, әлбәттә, Татарстанның дәүләт акчасына яшәгән мәгълүмат чараларында Эчке диверсия булмасын өчен аны һичшиксез әлбәттә менә стратегия булырга тиеш. И төгәл методология. Ни өчен дигәндәй, ул әйтергә булдыра. Ну, мин моны булай күрәм. Менә Афган татарлары безнеке түгел, менә
Альберт абай Афганистанда сугышып та алды. Ул белә, күрде ул анда чыннан да татарлар бар, төрки халык бар. Әгәр дә үзләрен татар дип әйтсә, ничек инде без аларны инкар итәргә тиеш? Алар үзләре татар Бу бит буласы инде килә, Османлы. бездә кайбер кешеләр Татарстанда әйтә. Алар безнеке түгел, нәрсәгә кирәк ул Ул татарлар? идеологик җинаят. Белорусияда яшәүче татарлар телне белмиләр, ләкин үзләрен мусульман итеп, үзләрен татар дип йөриләр. Безнең татарларга караганда алар татарлыгы көчлерәк тә. Демәк, шуңа игътибар итәргә кирәк. Беренче чиратта халык санын исәпкә алуга кешеләр дә җитдирәк карасын иде, чөнки киләчәктә бу ниндидер милли мәсьәләләрне хәл итүдә зур роль уйнаячак. Исәнлектә күрешергә язсын.